Счастье, это когда утром очень хочется бежать на работу, а вечером хочется бежать домой. Геннадий Баранов күн-түн хезмәттә булган чакларын шулай сагынып искә ала. 80 яшьлек юбилеена да ул коллективка югары судка килде. Монда аны үзе туплаган коллектив каршылый. Находится в своем детище, со своими воспитанниками, со своими учениками. Хезмәт юлын 67 елда Казанның Киров районы суды халык хөкемдары вазифасыннан башлаганда ук Геннадий Баранов көчле оештыру сәләтен күрсәтә. 5 елдан аны югары судка чакыралар. 1973 елдан ул 12 ел рәис урынбасары булып тора. 85 елдан башлап 26 ел дәвамында югары судның алыштыргысыз җитәкчесе була. Очень приятно, находясь в отставке. Отставкада булгач эшемне бик сагынам. 55 ел эшләдем, 44-тен судья буларак. Бу еллар күз ачып йомганчы бер көн кебек үтеп китте. Мин тормышым белән канәгать. 90-нчы еллардагы катлаулы җинаять эшләре, 2000нче еллар башындагы җинаятьчел төркемнәр буенча хөкем карарлары барысы аның катнашында чыгарыла. 2003 елдан шаушулы эшләрне присяжныйлар белән карый башлыйлар. Судьяларга сакчылар ялларга туры килгән чаклар да була. Я использую именно тот опыт. Мин бүген дә аннан үрнәк алып, аның тәҗрибәсен топлап, аның алымнарын кулланып хезмәт куям. Озак еллар Геннадий Баранов җитәкчелегендә эшләвемне зур бәхет дип саныйм. Шуңа без аны җитәкче буларак кына түгел, укытучыбыз дип кабул итәбез. Геннадий Барановны еш кына федераль дәрәҗәдәге җитәкче дип атыйлар. Россия һәм Татарстанның атказанган юристы, фидакар хезмәте өчен медальләре мактаулы орденнар иясе, бүген Татарстан президенты кушуы буенча дәрәҗәле бүләкләргә дуслык ордены да өстәлде. Геннадий Баранов республика җитәкчелегеннән җылы котлаулар кабул итә. Знаем и высоко ценим вас, как блестящего, авторитетного профессионала, чуткого, отзывчивого человека и внимательного, мудрого собеседника. Общаться с вами всегда необыкновенно легко и приятно. Всю свою сознательную жизнь вы посвятили служению правосудию, проработав без малого 40 лет в Верховном суде Республики Татарстан, возглавляя его в течение 26 лет в самые судьбоносные годы. Ваша принципиальность, порядочность и твердое исследование духу закона всегда служили нравственным ориентиром для судейского сообщества нашей республики. А ваше стратегическое мышление и безусловный авторитет позволили успешно реализовать множество важнейших реформ, повысивших открытость судопроизводства и качество правосудия. Кызлардан ихлас елмаюлар, хезмәттәшләрдән рәхмәт сүзләре, күпләр Геннадий Баранов булышлыгы белән хөкемдар һөнәрендә үз юлын таба. Сәнгатьле итеп шигырьләр укый, сорасаң җырлап та җибәрә ала. Очень приятный человек. Аның белән уралашуы рәхәт, укымышлы, зирәк, зыялы, югары һөнәри осталыкка ия хөкемдар. Мин аның җитәкчелегендә 23 ел эшләдем. Шул дәвер эчендә бер тапкыр да Геннадий Михайловичның кемгәдер тавыш күтәргәнен ишеткәнем булмады. 2011 елда лаеклы ялга китсә дә, Татарстан югары судында ул булдырган мөхит әле дә саклана. Бу бина Геннадий Барановка үзенчәлекле һәйкәл дип шаяртып сөйли аның хезмәттәшләре. Чөнки 2002 елда аның нигез ташын нәкъ Геннадий Михайлович салган. 2009да аны тантаналы рәвештә ачалар. Шуннан бирле Татарстанның югары суд бинасын хөкем сарае дип атыйлар. Геннадий Баранов монда әле 90 яшьлек юбилеена да килергә хыяллана. На ближайшее десятилетие, чтобы встретиться еще через 10 лет. От всей души желаю вам, прославленному ветерану судебной системы Татарстана, доброго здоровья и благополучия. Мир и добра вашему дому. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.